isen sağ army hizmetlerinde saf ettirip, isen sağ öğlenip, seni götürüp ziyaret alırız. Күзләр яшьле, сүзләр гади, әмма теләкләр йөрәк түреннән чыга. Гөлнар ханым бүген олы баласын хәрби хезмәткә озата. Төн йокысыз үтте ди. Ни дисәң дә, әниләрчә борчылу да, горурлык хисләре дә бар. Ике бала инде, иң зурысы Рифатыбыз безнең, кечкенәбез кыз бала. Теләкләр нинди инде, исән сау, хезмәт итеп кайтырга безнең янына, безнең йөзгә кызыллык китермәскә, һәрберсенә дә уңышлар телибез. Рифат үзен чын хәрбиләрчә тыныч тота. Иртәнге сәгать 6-да ук хәрби комиссариатка килеп җитте. Армиядан соң судья булырга тели. Юрист һөнәрендә белеме бар инде. Минем дәвәти, әтидә хезмәт итте армиядә, мин дә хезмәт итәм инде хәзер. Шул генә традиция бөтен гаиләбез белән. Медицин тикшерүеннән тыш егетләр коронавируска да тест тапшыра. Перед отправкой они все. Хәрбичәсәргә җибәрелгәнче алар 2 көн алдан ПЦР тест тапшыра. Ягъни мондагы егетләр барысы да сау сәламәт коронавирус белән авырмый. Анализлары тискәре. Җыелу пунктына баргач яңадан тикшерү узалар. Бу хәрби комиссариаттан бүген 32 егетне озаталар. Иминлек максатыннан ата-аналар да капканың икенче ягыннан гына озатып кала. Үзе кеше итеп. Сен ират булып. Ират булып да хис итеп кайтсын. Eylənə tirəsindəki dostları, serjantlары, командирлары яхшы кешеләр булсын. Казан егетләре Үзәк хәрби округта элемтәче, ракета, фәнни һәм башка гаскәрләрдә хезмәт итәчәк. Язгы чакырылышта 3000 артык Татарстанда армиягә алына. Егетләр әлеге хәрби комиссариаттан патриот үзәгенә юл тотты. Анда алардан антитәнчекләрне ачыклау өчен анализ алачаклар һәм хәрби киемнәр бирәләр. Ә инде иртәгә әлеге яшьләр Россиянең төрле төбәкләренә, төрле гаскәрләргә хәрби хезмәткә юл тотачак. 1 елдан әлеге егетләрне чын солдат буларак Казанда көтеп калалар. Илдар Сафиуллин, Ришат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.